Питрәш районында полиция Кыш бабайы акциясы бара. Районның эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре айрым категорияга керүче гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларны кутладылар. Мы объезжаем семьи особой категории. Без катлаулы тормыш ситуациясында калган гаиләләрдәге сабыйларны котлыйбыз. Шулай ук бүген җитәкчебез белән Шатлык социаль приютында булдык. Андагы балаларга бүләкләр тапшырдык. Кыш бабай һәм кар кызы булып киенгән полиция хезмәткәрләре 21 баланы яңа ел белән тәбрикләде. Алар татлы бүләкләр алды. У меня 4 детей, так, со мной. Минем 4 балам үзем белән яши, олы улым әниемдә тора. Яңа елны алар яраталар, әзерләнделәр. Мәктәптә шигырьләр сөйләделәр. Фатирыбызны да бизәдек. Бер юлы полиция хезмәткәрләре балалар һәм әтияниләргә гомуми куркынычсызлык кагыйдәләрен дә искәрттеләр. Все это, чтобы было нормально, никакие огоньки. Алис, ладно? Что вот смотри, вы одних не оставляй. От всего Пестричинского отдела поздравляем вас с наступающим Новым годом. Желаем вам в этом году всего наилучшего и новогодние каникулы вести себя хорошо и подобающе. С Новым годом!